Ассаламу алейкум. Ошбу чыгарылышта мин сезнең өчен Габдулла Тукайның Тәүбә вә Истигъфар шигырен укырга булдым. Рәхим итегез, тыңлагыз. Тәүбә вә Истигъфар. Я илаһым, падишаһым, бер дә шик юк иркеңә. Әмер итәсең син кызыкмаска кешенең милкенә. Мин кызыкмыйм һич кешенең малы, милке, бәхтенә. Кайда ул? Хәтта кызыкмыйм падишаһлар тәхтенә. Көнче күз салмыйм кешенең йорт-җиренә, нигезенә. Бер дә янмый күзләрем атлар, сыер һәм үгезенә. Һич кызыктырмый мине шәп файтоны һәм арбасы. Әйдә тиксерсен Сафа, дим, иткәч ихсан Алласы. Я Ходай, нишлим, әгәр күрсәм кешенең җәбзәсен, торса ул ят иттереп җәннәт сарае раузасын. Ул Зөләйхәләр вә Ләйләләр кеби булса матур. Көнләшәм, әстәгъфирулла, я Шәкүр вә я Гафур. Дөнья дүк, нишләп ача ул сигез оҗмах капкасын? Ник тәнәвелли гүзәл, тәмле, матур оҗмах ашын? Ярлыка, Мәүләм, минем мин инде көнче күбәләк, Ибне Адәмне түзәр, җирдә әгәр күрсә мәләк. Без рәхмәт. Искиткәч матур шигыре. Искиткәч. Мөхтәрәм тыңлаучылар, мин сездән сорармын лайкларны куярга һәм фикерләрегезне ошбу видеоның астында шәрехләргә язып куярга, яки матур сүзләрегезне үзегезнең. Мин аларга шат булырмын. Без рәхмәт тыңлаганыгыз өчен, игътибарыгыз өчен, ихтирам иткәнегез өчен һәм шәрехләрегез өчен. Киләсе очрашуларга кадәр. Ва галейкум әссәлам.